Жамағат, менә мен дә шундый фикердә торам. Идея аны тормышка ашырыргамы, нинди форматта ясарга. Теге бер вакытта сөйләгән идем, безнең әтиәнидә аларда әйтемнәр, менә ул теге мин татар халыкның әйтемнәрен, ягъни поговорки, пословицы китабын соңдан алып укыган идем. Анда бу әйтемнәрне таба алмадым. Алар шундый бераз ничек инде халыктан инде чыккан, әдәби, ул бит алар күбесе әдәби телдә бастырган, бу халык теле. Халык теле, каты тел шундый. Менә урысча әйтә грубый ди, катырак шундый алар әйтемнәр. Шуңа күрә мин уйлап торам, әллә вак видеолар кулдан килсә ясап карарга да. Менә мәсәлән, без бала чакта 10 бала, берәүбез инде тәмле нәрсә табып ашарга тотынса, икенчесе мин дә телим ди, тагы нәрсә ди. Әни мәрхүм күреп ала да әйтә. Нәрсә ди әле? Кеше төште, күтем кызды ди. Менә ул мәсәлән кызык бит, ул сез китапта таба алмыйсыз. Кеше төште, күтем кызды ди. Ягъни кемдер нәрсәдер эшли башлады, мин дә шул кызыксынып, мин дә шуны тели башладым дип, шундый мәгънәле инде ул бу әйтем. Тагы әйтәләр, алай ни егерләмәгән, сукмаган шакай сиңа штанлык ди. Ул теге кеше әле бүтән халыкта бар, дурак, думкой богатеет дип әйтәләр. Бездә менә мәсәлән кеше әле эшләнмәгән, ул менә инде ни хыялланып утыра инде. Менә шушлай мин эшлим, менә булай эшлим дип, егерләмәгән, сукмаган шакай сиңа штанлык дип, шулай дип халыкта йөрткәннәр инде әйтемне. Әле бер әйтемне мин бер соцсетьтә язган идем. Исемен әйтмим, шундый ул тыела ул. Аны мин тик булай ишеттем, дөрес ничек языла икән. Берсе миңа инде язып бирде, шул ничек дөрес булган. Ул менә аны беләләр инде, бәлки Татарстанда күбесе. Ыспай тумас калтырар ди. Без җиңел генә киенсәк, тышта әти-әни мәрхүм әйтәләр, ыспай тумас калтырар ди. Әгәр дә сез истә булса сезнең шундый әйтемнәр, сез дә яза аласыз инде шул комментарийга, нинди безнең халык әйтемнәрен ишеттегез. Менә ул шул кызганычка каршы шул теге искә төшерә башласаң, онтыла, чөнки уйлыйсың. Ул менә уйламаган чакта искә төшәләр алар. Шул бер мизгел көтмәгәндә. Менә уйлап искә төшерим дигәндә, анда никтер алар качып торалар инде. Менә шушы нәрсә ди, пилотный дип чыгарыш, пилотный мәсәлән. Берничәне чыгардым әйтемне. Карармын, нинди реакция, нәтиҗәсе нинди булыр. Әгәр дә халыкка шаган булса, мин аны искә төшереп, бер кагазга язып, соңдан сезгә әйтеп салырмын, нинди кызык безнең татар халкы арасында, гади халык арасында кулланган шундый әйтемнәр. Бераз ул тормышта кирәк булыр, чөнки безнең әти-әни мәрхүм алар теге нәрсәле, назидание дип, андый бик күп сөйләмиләр. Алар бер без дөрес эшләмәсәк, шуңа бер халыкның шундый әйтемен әйтеп салалар иде, шуңдан тамамлап куялар иде. Без дә тамамлыйбыз хәзер. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.